Дим, хуш. Кешір бізін. Мәрхүмнең кызы әтисенең йөрәге тибүдән туктаганга әле дә ышанмый. 15 июльдә Әхтәм ага 89 яшен тутырган булыр иде. Инсульттан соң да урын өстендә ятмый тыңгыз шәхес роман язарга теләгән. Рәтләп кенә сөйләне шуны, җүнләп кенә сөйләп була торгандыр бит. İmanımla tartıp alğandan soң aşarga işerge vermey başlagaç. Onun aşağın ahlap olup, naqşar kününde dumuzlar bile kubarılıp. Мәскәүдәге танылган шептинчларның тәүге төркемен тәмамлаган. Буебыз бер тирә тәбәнә гидек, Әхтәм белән карт бабайлар роленә билгеләндек без дип искә ала курсташын Рабит ага. Мәхәббәт каһарманнарына көнләштеңме, көнләшмәдеңме, алардан кызлар күбрәк йөгерә. Һәм тамашачы да аңа. Без бер рольгә куйдык, хәтта куелган идек име, олы яшьтәгеләргә име. Камал сәхнәсендә 12 ел уйнагач Әхтәм Зарипов радиода, аннары Казан студиясында режиссер булып эшли башлый. Тәүге хезмәте Ата хакы фильм спектакле. Редактор буларак, автор буларак, режиссер буларак безнең белән бергәләшеп, дистәләрчә спектакльләр куйдык. Төрле хәлләр булырга мөмкин дип әйтәләр кешеләр. Ләкин безнең төрле хәлләр булмады. Без һәр вакыт килешеп, аңлашып эшли идек. Сәгать 9-га эшкә килә идек. Төнге 11-гә кадәр шунда. Режиссер буларак мин дә Әхтәм Зарипов янында үстем дип искә ала остазын Зәйтүн Яркәев. 91 елда килгәндә ул анда инде баш режиссер иде. Мин инде һәрбер эшкә, һәрбер башлангычларга тартырга тырышты. Шул режиссер ярдәмчесеннән режиссер дәрәҗәсенә күтәрелдем. Камал театр артисты Әсхәт Хисмәтов шундый күпчелек фильм спектакльләрдә осталык туплый. Яшьлегем белән тегеләй була, булай була дип Әхтәм абый әйтә торган. Кара син бик оптимист егет икән, син бик хатын итәрсең, үсәрсең дип. Абыйда мин күтәрелдем, рәхмәтле мин телестудияга, Ахмад абыйга ул менә нәрсә булса да чакыра, бик күп әйберләрдә уйнатты, төшерде. Татар телевидениесының алтын фондында Нәфисә истәлек өчен Гыйлемханга без китәбез, сез каласыз, Гаппас хәзрәт кебек фильм спектакльләр саклана. Әхтәм абый ул чыннан да новатор булды. Идеялар белән ташып торадыр. Менә коридордан үтә, бөтен студия ишетә. Менә Әхтәм абый килә, яңа спектакль төшерәбез. Хәтта мин үзем дә аның спектакльдә уйнадым. Тукайның дусты булып. Әлбәттә, ул һәр вакыт менә шулай жоклатмыйдыр кешене. Аның һәр вакыт эше бар иде. Ул һәр вакыт шундый теге энергия белән ташып торадыр. Чынлап та менә бу безнең телевидениесен бик зур югалту. Урын җмакта булсын, безнең истәлек мәңгедә бездә йөрәктә калачак. Менә безнең радиода гына 100дән артык фонд ята. Шундый зур романнарны радио спектакль итеп эшләп калдырып, алар хәзергә тапшырылган. Публицистика әсәрләре күп инде. Менә хәзер минем инде язган әйберләрем 6 томлык булган. Бер дә уйларга җыенмыйм әле, өметләнәм әле, башлаганнарны бетерермен дип, һәм китапларымны да чыгарып бетерермен дип. Тик тәкъдирдән узмыш юк диләр. Әхтәм Зариповның мирасын киләчәк буын игътибарсыз калдырмас. Радик Гыймаев, Гадел Мендубаев, Яңа Гасыр каналы.